Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Татарстан Яңа Гасыр каналында сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Бүген безнең программада Имангыл авылы үткәне, бүгенгесе, киләчәге. Әлеге авылда фақат 70 йорт, әмма аның халкы бик матур, күркәм гамәлләр кылып яши. Әстерханда саф татар сөйләмле авыл. Без хәзер Әстерхан өлкәсенең Линейный авылында. Инде татарчалаштырып җирле халык телендә әйтсәк, Кәменни дигән салада. Әбләс авылына 117 ел. Биредә торак йортлар белән бергә мәчет тә төзелә, әмма аны 30-нчы елларда җимерәләр. 70 елдан соң гына авылда азан тавышлары яңгырый. Гармунчы булсын ярың. 41-нче елда туганмын. Әти киткәндә мин туып кына калганмын, 3 айлык бала булып. Тапшыруыбыз ахырында ТССРга 100 ел сәхифәсе. Бүгенге чыгарылышта без сезне Татарстан геральдикасы белән таныштырабыз. Халкыбызның тамырлары авылларда. Аларны саклау, үстерү өчен бик күп көч куела. Татарлар тапшыруы һәр даим татар авылының яшәешен яктырта. Бигрәк тә чит төбәкләрдәге салаларны. Аларның һәммәсенең үз йөзе, гореф-гадәтләре, тарихы. Юлыбыз Башкортстан Республикасы Туймазы районында урнашкан Имангыл авылына. 1917 елны 3 кенә хуҗалык булган авылда бүген 70 йорт бар. Халык ниләр белән яши, ниләр белән шөгыльләнә? Киләсе видео язманы карыйк. Имангыл иң тәмлесе. Мына Ярак түгел бездән 5-нче шишмә сага бит инде. Инеш дибез инде. 5-нче инеше, 5-нче инке. Ул башына бездән где-то бер 15 километр өстәрәк. Шушы бәләкәй генә инешкә Имангылның теге башыннан авылның икенче башына кадәр санап чыксаң 13 шишмә коя. Рафаэль Миргали улы Бәхтияров Башкортстан Республикасының ат казанган нефтчесе. Соңгы елларда ныклап авылның тарихын, халкын барларга алынган. Төкләндерү эшләре белән дә шөгыльләнә. Менә әлеге чишмә, һәйкәл аның хезмәте. Бик Ватан сугышына кадәр Имангыл авылында 28 йорт булган, ә сугышка 34 кеше киткән. Билгеле инде, әлеге һәйкәлдә аларның һәрберсенең исеме, фамилиясы язылган. Әйе, биредә тыл ветераннары, сугыш чоры балаларының исемнәре дә теркәлгән. Һәйкәл янында һәр вакыт чәчәкләр ди Рафаэль Миргали улы. Кайтканнар да килә, үтеп китүчеләр дә башы еп чыга. Нәсел шаҗарәсен дә булдырган, баксаң бар авыл халкы диярлек туганнар булып чыга. Анысы соңарак. Ә хәзер авылдагы шөгыльләрне барлап алыйк әле. Умартачылык бар, умарта тоткан кешеләр бик күп монда. Менә кирәк вакыт калса берәрсенә кирип чыгарбыз. Шуннан виноград үстерүчеләр дә бар монда. Үстерәбез виноградны. Бу безнең кишмиш дигән сорт виноград. Нәрсә эшлиләр моңа бу үзеннән? Бу бигрәк тә аны киптерәләр. Но мин бүтән елларда ясаганым булды даже шербәт тә. Гомумән бакчачылык киң җәелгән авылда. Гайса Латыпов исә дару үләннәре белән давалаучы буларак та танылган икән. Төрле үләннәрдән ясалган настойкаларым бар. Менә бу аю баланың настойкасы. Татарча исеме аю баланы. Бужина красная. Күп кешеләрне йөри алмаган әби бабайларны даже аякка бастыра. Кем дару үләннәренең файдасын таба, ә кем бал кортлары белән мәшкилә. Хәзер 80 яшь тула. Әкренләп шунда шушы кортлар белән яшәйм инде. Буныклар килеп помогайта, авыл халкы да помогайта кирәк шунда. Шулай итеп йөрибез. 64-нче елларда асрай башладым инде. Әлбәттә, никәп яшь бала караган шикелле карарга кирәк. Сүз дә юк. Бала дигәннән авылда 12 бала үстергән гаилә дә бар икән. Билгеле инде алар күптән балык булып таралганнар. Балаларыгыз ничә малай, ничә кыз, ничә онук хәзер кайларга чырып бетердегез? Балалар 9 малай, 3 кыз, малай улыбызның берсе вафат булды инде. 8 генә малай калдылар, шуннан 3 кызыбыз. Барсы да семьялы инде хәзерге сөкендә 15 онугыбыз бар. Әле правнучкалар юк, правда. Шулай аларны бәйрәмнәрдә, ял көннәрендә шулай көтеп алып, каршылап, узатып, шулай дип яшәп ятабыз. Балалар барсы да тыныч, барсы да
Işkili barsa da derinler var. Yurtları degende, kvartirleri. Bir улыбыз менә ул теге башта Сосен урамында инде үзенә хата кырып, йорт кырып, шунда умарталар тергезеп, ансы шунда яшәп ята әле. Кайларда гына булсалар да, аларның туган нигезе шушында. Бу авыл халкы нигез, мирас дигән сүзләрне дөрес аңлый. Бер генә ташландык йортта юк монда. Барысы да каралган. Кыйма буйларында кычыткан үсми, урамнар чиста. Инде безне узатып йөрүче Рафаэль Бәхтияровның ишек алдына узыйк. Баксаң, монда авыл музее да бар икән. Менә безнең Бабакай яклап, шәҗәрә белән тикшерә торгач, менә Нөркәй дигән авыл бар, Туймазының терелеп тора. Шул Нөркәйне безнең Бабакайның малае основал. Ана документы да бар, монда язып та куелган менә шәҗәрәдә. Шәҗәрәгә карасагыз, инде анда 400 кеше килеп чыга. Безнең менә шушында әле башта түгел, менә әле исәннәр 400 кеше җыелган. Менә шушы Нөркәй буйлап килә, уйлаган, менә Фат безнең авылда Шериздом 3 йорт аркылы яшәй. Без туган булып чыктык Фат белән. Безнең бөтен авыл туган. Бөтен авыл туган инде. Безнең баш кире бөтен. Заид белән Бикметтан Туган балалар. Шуңа күрә менә ил кешегә авылга кунаклар килгәч, бөтен кеше чакырган, значит, бөтен кеше туган бер инде, кем белә, мош шулайдыр. Киләчәктә дә шушы безнең башлаган эшләрне безнең балалар, оныклар дәвам итсен иде. Менә шушы бездән теләк. Барыбыз да исән-сау булып, Худайның күпме биргән гомеренә шөкер итеп шулай яшәргә. Ләйсәнә Садретдинова, татарлар, Имангол авылы, Башкортстан Республикасы. Әстерхан өлкәсендә 17 татар авылы бар. Һәр берсе милли актив тормыш алып бара. Дин, сәнгать, мәдәният, тарих күз карасыдай саклана. Бүген без сезгә Әстерхан өлкәсенең Нариман районында урнашкан Линейный, ягъни Кәменный авылы тарихы турында сөйләрбез. Аңа 18 гасырның 90-нчы елларда нигез салына. Кәменный төбәктәге иң саф татар сөйләмле авылы буларак та аерылып тора. Хәер, хәзер барысында үз күзләрегез белән күрерсез. Без хәзер Әстерхан өлкәсенең Линейный авылында. Инде татарчалаштырып җирле халык телендә әйтсәк, Кәменный дигән салада. Һәм беләсезме, безнең монда игътибарны иң беренче җәлеп иткән әйбер ул менә шушы агачлар булды. Авыл тулысынча тирәкләр арасында. Һәм моның үзенә күрә сире дә бар икән. Элек кымнар монда булган, кым яткан. Бархан кебек инде кымнар. Шуннан соң инде безнең аксакаллар утыртырга булганнар тирәкләр. Тора бара, ул барханнар бетә башлаган инде. Тирәкләр үскән, сез аны күрдегез. Монда бит тирәкләр вязы, тополя гына түгел, слива тирәкләрен, вишня тирәкләрен халык шундый тирәкләрдә урамда утырткан. Исәнмесез? Нәрсә эшлисез сез? Бәргә маташабыз, менә шулай зайтабыз инде. Елда безә шулай итеп суй бәрәләр. Тирәкләргә су сибәс. Тирәкләргә, менә урамга матур айтабыз шулай. Көндә ничә тапкыр су сибәс шулай? Среда, суббота ибәрәт. Махсус бу эшкә сезне куйдылар инде. Да, мен бу эштә эшлим елда. Бу тирәкләр утырганнар кирәк бер 58-нче елларны инде туган сер. Шундый кар тирәкләр. Кар тирәкләр иде, менә кискәләр, менә матур айтып, менә зайтабыз. Әйе, авыл яшәсен өчен һәркем үз өлешен кертергә тырыша, матурлый, бизи, иң сөендергәне халык рәхәтләнеп үз ана телебездә сөйләшә, күңелгә рәхәт. Җирле диалекталь сүзләре дә бар әлбәттә. Бүген безнең әңгәмә барышында кулланылачак кайбер сүзләргә аңлатма бирик әле. Помидор, мадур, кишер, мөркү, агачны алар тирәк ди, әле тагын зат дигән сүзне дә еш кулланалар. Ансы бездәге теге ни инде кебек. 2017 елда Кәменный 230 еллык юбилейын билгеләп үткән, ләкин аның тарихы күпкә зуррак ди. Шушы авылда туып үскән милләттәшебез Бикбаева Роза Сәфәр кызы. Безнең Кәменный авылы Татарстаннан күченгәннәр. Әмма ләкин бу җирдә булмаган. Ул авылдан бераз гына ераграк Кызыл Кым дигән җирдә булган. Анда алар нигез салганнар, мәктәп ясаганнар, оештырганнар, мәктәп, мәчет, торговый лавка инде кибет. Мәктәптә 40 лиц мужского пола учились дип язылган архив документларында. 5 лошадей для гоньбы по степям. Әмма ләкин вакыт үткән, кым баса башлаган авылны.
аксакаллар уйлаганнар кая күченергә дип. Именно шушы җиргә урнашканнар. Бирегә күчкәч тә халык белемгә омтылышын югалтмый. 4 йортта мәктәп эшләп торган. Милләттәшләребез латин, гарәп, рус, татар телләрен яхшы белгән. 1964 елда яңа белем йорты ачылган. Бик көчле күмәк хуҗалыгы булган. Карбыз, бәрәңге, хәтта мамыкка кадәр үстергәннәр. Хәзердә һәр йорт каршында чәчәкләр, присадниклар бик матур яшәргә яраталар. Паклык, чисталык. Аннан соң бер гырыф-гадәт бар. Иртә белән таңнан торып, беренчедән капка янын себерәләр. Иеңдә бер затыңны илгермәсәң дә, әүләңнән тиз генә себереп, урамны себерә булганнар. Башка яктан яшь киленнәр килгәндә, аларны шул тәртипкә рәтә булганнар. Үткәннәрне саклап, киләчәккә якты өметләр баглап яшыялар, диндә үсештә. Бу хакта алдагы тапшыруларыбызда, авылның уртасындагы Бөек Ватан сугышында башларын салган батырларга куелган һәйкәлгә дә сугылдык. Сугыш башланган беренче көненнән алып, 3 кешене ебәргәннәр, аны бөтен авыл белән затып калганнар. Рахимов Зубайр, Зубаев Әхмәт Сафа, Абжалимов Хәсән. Аларны бөтен авыл белән затып калгачтан соң, аннан соң инде кимдә китә башлаганнар сугышка. 146 кеше киткән. Янәшәдә Дом культуры, сугыш вакытында ул булган госпиталь. Моннан ерак түгел Калмыкиядә сугыш барган. Раненыйларны китергәннәр. Бик күп алар булган. Клуб эчендә тулмагачтан соң инде җир булмагачтан соң монда палаткалар куеп, әүләдә шул раненыйларны инде давалаганнар. Исемлектә дан, батырлык орденнары белән бүләкләнүчеләр бар. Шулай ук сугыштан әйләнеп кайткан кешеләрнең исемнәре дә 4 стендта мәңгеләштерелгән. Бүген инде исемнәр сафында бер сугыш ветераны да юк. Линейный авыл җирлегенә 4 сала керә, 2700 кеше яши, халыкның 80% татарлар. Үзәге һәм иң зурысы нәкъ менә шушы Кәменный авылы. 1900 кеше гомер итә. Колхоз юк, халык үз эшен ача, җир эшкәртә, терлекчелек белән шөгыльләнә. Шартлар да бар. Газ, су, ут кертелгән ди җирлек башлыгы. Авылда яшьләр зәйеп бара, без тырышабыз, бу әйтеп тотып калдырырга. Районнар белән, атлар белән, областьлар белән мына школларны матур айттылар, садикларны матур айттылар. Салгатырлар так яңы оздоровительный комплекс. Бу хәзер менә тарабыз зат буенда, федераль трасса буенда, шул белән юл буенда кафелар күрдегез, базарлар, шул белән халык инде шул белән тора. Кибетләр, музыкальный школа, клуб. Быел бара первый класска 22 бала бара. Шамил әфәнде күршедәге татар саласы яңа авылда туып үскән, 5 ел дәвамында җирлек башлыгы. Үзебезнең эшебездә безгә Татарстан да таяныч ди ул. Бездә сельсоветтә машина иде ергә. Biz şol yazdık, Президент Минихановка yazgan xat yazıb ибәрдек. Президент Татарстаны Миниханов bizə бүләк ясап, акча ибәргән 250 мең. Лады грант алдык. Шуларга зур рәхмәт, бик зур, что безне шул вакытта поддержать безне. Булганына шөкер итеп, яңа көнгә ышаныч белән яшыялар. Рәхмәтле халык биредә. Без дә рәхмәтле. Бай мәгълүматлы, кызыклы сюжетларыбыз иң беренче чиратта милләттәшләребез ярдәме белән төшерелә. Менә безне дә Әстерхан җиренә килеп җитүгә үк беренче көннән башлап Бикбаева Роза Сәфәр кызы озатып йөри. Безне биредә яшәүче халыкның тарихы, яшәеше белән таныштыра. Роза Сәфәр кызы, сезгә бик зур рәхмәтебезне җиткерәсебез килә. Һәм рәхмәт йөзеннән менә шушы Кукмара сәүдә маркасының иң яхшы эшләнмәсен тапшырабыз. Рәхим итеп алыгыз, рәхәтләнеп кулланыгыз. Алланың рәхмәте яусын. Европейское качество, экологически безопасное антипригарное покрытие, длительное и комфортное использование. Все это посуда Кукмара. Тепло и уют в каждый дом. 8 800 333 93 45. Кәменный авылы турында сөйләүебезне киләсе тапшыруларыбызда да дәвам итәрбез. Гөлия Садыйкова, татарлар, Кәменный авылы, Әстерхан өлкәсе. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Әбләс авылына 117 ел. Биредә торак йортлар белән бергә мәчет тә төзелә. Әмма аны 30-нчы елларда җимерәләр. 70 елдан соң гына авылда азан тавышлары яңгырый. Гармунчы булсын ярың. 41 елда туганмын. Әти киткәндә мин туып кына калганмын, 3 айлык бала булып. Тапшыруыбыз ахырында ТССРга 100 ел сәхифәсе. Бүгенге чыгарылышта без сезне
Шиләбе өлкәсенең Агап районында урнашкан Әбләс татар авылына 117 ел. Биредә яшәүче халык үзенең килеп чыгышын бик яхшы белә. Ата-бабаларыннан калган мирасны, тарихны, гореф-гадәтләрне кадерләп саклый. Моңа сез үзегез дә инанырсыз. Оренбур якларыннан күчеп килгән берничә гаилә яңа авыл җирлеген элеккеге кебек Әбләс дип атаган. Туган ягының тарихы, токымы белән Ленар Мусин бала чактан ук кызыксына башлаган. Моңа әбинең хикәясе тәрде ди ул. Үлер алдыннан где-то за год, наверное, киләле бер нәрсә әйтәм диде. И әйдә миңа сөйли башлады. Кто мы такие? Каян килдек? Нинди туганлар? Нәселе казак катламлы татарларыннан икәнлеген ачыклагач, Ленар Мусин атрибутлар, символлар, кагыйдәләрен һәм гореф-гадәтләрен өйрәнә башлый. Элекке казачий авыл бар, Сыртинка. Да, 50 чакрымнан. Ул Җимрилгән Ильич бузылык ятадыр шунда, малайлардан садында, забирайды. Вот апкайтып без аны восстановили. Документаль тарихи китаплар күп укый, аннары архивларга бара, тарихчылар, туган якны өйрәнүчеләр белән очраша. Основательлар инде менә Бекмаметов, Мангушевлар, Уразаев, Мардеев, Магдеевлар. Аларның тукымлары һаман да торалар инде. Инде бер-беребезгә инде туган булдык. Бабалары чыккан Оренбур өлкәсенең Әбләс авылы халкы белән үзара мөнәсәбәтләрне югалтмыйлар. Бигрәк тә соңгы 15 елда тыгыз оралашалар. 500 чакрым ара киртә түгел. Бер-берсен авыл бәйрәмнәренә чакырып, ярдәмләшеп яшиләр. Бергәләп төшкән бу фотопортретны рамлап Оренбурглылар Шиләбеләргә бүләк иткән. Ул авыл клубының түреннән урын алган. В конце 19 века в основном казаки были расселены вокруг Оренбурга, андай жир әс калды. Вот. Поэтому всем добровольцам предлагали переселяться на свободные земли казачьи. Случайно в архивах наткнулись вот на такой документ. Попечением и милостью императора Николая II. Биредә торак йортлар белән бергә мәчет тә төзелә, әмма аны 30-нчы елларда җимерәләр. 70 елдан соң гына авылда азан тавышлары яңгырый. Бу авылга нигез салучыларның тукымы Рим Уразаев яңа мәчет төзүгәч мөмкин була. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Халык бездә дружный. Уразаларын да тоталар, корбаннарын да чалалар күп. Таравих намазына да йөриләр. Йомга көнне обязательно 15-20 кеше булса да ким булмый. Яшьләр? Яшьләр күбәйде хәзер укытучылар бар. Укытучылар килә. Мәчет территориясендә авылга нигез салучылар истәлегенә һәйкәл куелган. Рим Уразаев. Ул инициатор булды инде. Бабалар хәтеренә кадер-хөрмәт белән яши биредә халык. Беренче дөнья сугышында катнашып, патша орденнары белән бүләкләнгән 10-тәннән артык Әбләс кешесен архивлардан эзләп ачыклаганнар. Бөек Ватан сугышыннан әйләнеп кайтмаган 20 яугир авылдашлары истәлегенә зур һәйкәл куйганнар. Монда карап торам, бөтен татар фамилиясе әйме? Шулай. Барсы да моны татар фамилиясе. Таза татар авылы булган инде алай. Таза татар авылы. Бирегә килеп язмышларын шушы авыл белән бәйләгәннәр күп. Фәүзия апа Мангушева 6 дистә ел элек килен булып төшә Әбләсгә. Мин Татарстан кызы. Кайбыш районы, Кайбыш авылыннан. Монда килдем мин 1950 елны. Авылыбыз бик әйбәт, бик матур. Матур яшибез, Аллага шөкер. Хәзерге вакытта Әбләздә 120 йорт һәм 500ләп халык яши. Эшкә ярыклылар барсы да авылдан читтә, нигездә Магнитогорск металлургия комбинатында хезмәт итә. Биредә мәдәни йорты, Күбәләк исемле балалар бакчасы эшли. 2 төркемдә 22 бала йөри. Моннан быелгы уку елына 7 бала авылның башлангыч мәктәбенә 1-нче сыйныфка узатылган. Балалар өчен бу хоккей майданчыгын урындагы хакимият авылның 115 еллыгы уңайыннан төзгән. Күрше авыллардан килеп уйныйлар, прямо күңелле. Ата-бабалар тарихи, традициялар кадерләп сакланган Әбләздә халык аның киләчәге турында ла хәстәрләп яши. Шиләбе өлкәсенең Агап районыннан Гөлдәр Хафизова, татарлар. Милләтебезнең гармунсыз күз алдына китереп тә булмый. Гармун тавышыннан яңгыраган авылларны сагынасы гына кала. Әмма бүгенге көндә чын гармунчылар бар.
Шуларның берсе Арча районы Шушмабаш авылында яшәүче Хайдар Әхмәтов. Миләшләренә кадәр матур татар авылларының. Ә инде чәчәкле, чуклы йорт капкаларын әйтәсе дә юк. Чираттагы сәяхәтебез безне Арча районы Шушмабаш авылына китерде. Гармунчы Хайдар абый Әхмәтов гаиләсенә. Бүгенге көнгә кадәр уйнагыз гармуннар һәм башка фестиваль конкурсларда актив катнаша. Шушмабаш авылын җырлы-моңлы итүче бердән-бер гармунчы дисәң дә ялгыш булмас. Нысы авылында 41 елда туганмын. Әти киткәндә мин туып кына калганмын, 3 айлык бала булып. Үзен белгәннән бирле иң якын дусты гармун белән. 10 классын тәмамлауга Meni Şuşmabаш авылы мәдәният йортына эшкә чакырып алдылар. 10 классны бетерүгә. Чөнки мин мәктәп елларыннан бирле сәхнәдә. Хатынын Зөлхәбирә апаны да сәхнәгә тарта, гомер буе җырлатып яшәтә. Хайдар абый әле балтастасы да авылны бизәкле иткән кеше. Тәрәзә йөзлекләр, лалышлыклар ясый башладым. Чөнки мин ясыйм. Bu нәрсәне кисәсе бар, беләм мин аны кисәм. Үзем дә кисеп торам. Янда кичкенә малай тора. Улым менә улай кисәле. Кисәм. Нарышлыклы малай миннән устарак ясый башлады. Менә шулай балаларны хезмәт белән үстерергә тырыштык, тәрбияләп. Әнә шулай 5 бала тәрбияләп үстерәләр. Барысына да югары белем бирәләр, әмма авылда эш булмаганлыктан таралып беттеләр шул дияти кеше. Сургут, Киров өлкәсе, Биектау районы, Арча районы Шикә авылына тик чакыруга шундый кайтып җитәләр. Шунысы куандыра ди. Эшнең җайлысын, авырын сайланып тормадык. Әти кушты эшләргә. Әти белмим дисән, белмәү гаеп түгел, белергә теләмәү гаеп дип безне тәрбияләде. Без тырышып өйрәндек эшкә. Җиренә җиткереп эшләргә тырыштык. Рәзил әфәнде бер туган абыйсы Айнур белән үз эшләрен ачканнар, авылның даими иганәчеләре. 10 ынык, 2 ыныкчык, Хайдар абый һәм Зөлхәбирә апа бик бай дәвани белән дәвәти. Һәм шунысы да мөһим, туган телне, гореф-гадәтләрне кадерләп саклаучылар. Гел ашарга пешерергә өйрәнгәндә, гел әнидән дә әбидән шалтыратып сорады, бәрәңге буламаган ничек дип, бизәсен мен аны кебек итеп пешерәсе килә дип. Гел шул әби кебек итеп пешерәсем килә иде, аныкы гел тәмле кебек иде. Барбыр алай ук чыкмый ул нигәдер. Тырыштым да. Ак яулыклы әбиләр, түбәтәйле бабайлар яшәсен. Ләйсән Хаҗиева, татарлар, Шушмабаш авылы, Арча районы. Автоном республикалар төзелгәч тә РСФСРның һәр республикасында үз геральдикасы булдырыла. Бүген ТССР 100 ел сәхифәсендә без сезгә Татарстан Республикасының гербы һәм байрагы тарихы турында сөйләрбез. ТССРның 100 еллыгына багышланган сәхифәбезне дәвам итәбез. Бүгенге чыгарылышта без сезне Татарстан геральдикасы белән таныштырабыз. Яңа республиканың беренче гербын 1920 елда Үзәк мөселман хәрби коллегиясының сәяси бүлек җитәкчесе Шамил Усманов кушуы буенча киләчәктә татар халкының бөек рәссамы һәм скульпторы булып танылачак Бакый Урманчы ясый. Гербта төрки халыклар өчен хас булган символиканы, ярым ай һәм җәя белән укларны куллану төп бурыч итеп куела. Гербның беренче вариантында кеше фигуралары булмый, ләкин алга таба эшче крестьянның кул бирешү рәсемен дә кертергә уйлыйлар. Әлеге герб Казан шәһәренең Юнысов мәйданында 1920 елның 25 июнендә рәсми рәвештә Татар автономияле Совет Социалистик Республикасы туган көнен бәйрәм итү уңаеннан халыкка да тәкъдим ителә. Кызганыч, ләкин бу герб җитәкчелек тарафыннан хупланмый. 6 елдан соң РСФСР гербы нигезендә тагын бер эскиз эшләнә, ләкин ул да расланмый.
Ниһаять, бары тик 1937 елда гына ТАССРның рәсми гербы кабул ителә һәм кулланыла башлай. Яңа республиканың үз байрагы да булдырыла. Рәсми байрак бары тик 1937 елда РСФСРның дәүләт байрагы мисалында эшләнә. Яңа реформа нәтиҗәсендә латин графикасына алмашка кирилл алфавиты керә. 1947 елның февраль айында СССР Югары Советының президиумы союздаш республикаларга яңа дәүләт байракларын булдыру кирәклеге турында карар чыгара. 1954 елның гыйнварында РСФСРның яңа дәүләт байрагы раслана. Шуның нәтиҗәсендә татар АССР символы да үзгәреш кичерә. Өлге итеп РСФСР флагы алына һәм урак белән чүкеч астына ТАССР дигән язу өстәлә. 1956 елның февралендә ТАССР дәүләт байрагы турында беренче нигезләмә раслана. 1978 елда яңа конституция проекты нигезендә байрактагы ТАССР дигән аббревиатураны Татарская АССР дип рус телендә генә язалар. Гербта исә татар теле сакланып кала. Әлеге үзгәрешләр 1981 елда кертелә һәм рәсми рәвештә кабул ителәләр. 1990 елның 30 августында ТАССР Югары Советы Татар Совет Социалистик Республикасының дәүләт суверенитеты турындагы декларациясын кабул итә. Шушы көнне рәсми рәвештә Татарстан Республикасына нигез салына. 1991 елда яшел, ак, кызыл төсләрдән гыйбарәт булган республиканың дәүләт байрагы, 1992 елда канатлы барс төшерелгән дәүләт гербы кабул ителә. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, татарлар тапшыруын интернет киңлекләрендә сезгә уңайлы вакытта да карый аласыз. Моның өчен YouTube'тагы ТНВ каналына язылырга кирәк. Адресын эфирда, экранда күрәсез. Бүгенгә сезнең белән сау булашабыз. Исән-амин яшәгез.